İlsiyer hayırlı iş. Bik matur kız İlsiyer. Siz bugün mene jildik barыбызda bugün Tatarlar ştabının iştekçisi Rüstem Yamaliyev'nin tuğan günü oңайынан mında barыбыз birge anı kıtlarga. Sizning mene Tatarlar ştabı hakkında nindi oy fikirlerigiz? Niçin mında kilesiz? Nindi kış sizni mında tarta? Hem gımımen özügizning oy fikirlerigizni, tileklerinizni aytib ketigiz sizinhar. Зур рәхмәт. Мине гел чакырып торалар. Монда минем дусларым, мин алар белән таныштым. Мин штабта инде 1 ел диярлек, октябрьдә 1 ел була ала бирсәм. Миңа монда атмосфера шый. Кешеләр рәхәтләнеп, кемдер яхшы, кемдер үзе никадәр белә, шулай итеп татарча сөйләшә, аралашалар, җырлыйлар, уеннар уйныйлар. Тәмле итеп ашыйлар. Әле кай вакыт биеп тә алалар. Бәлки бүген дә кешеләрне әзрәк торгызып булыр биергә. Мин шуны әйтәсем килә. Минем тормышымда бары тик 2 Рөстәм генә бар. Аның берсе Рөстәм Нургалиевич, ә икенчесе Рөстәм Файзович. Рәхмәт. Менә шундый сорау безнең бит инде җәй азагы бетте, безнең көз башланды. Сезнең менә җәй көне ничек җәйгез гомумән үтте? Нинди фикерләр, нинди кызыклы, истәлекле вакыйгалар булды? Мәхәббәт булдымы? Бәлки берәр сәяхәт булдымы? Нәрсәләр әйтеп китә аласыз? Бик кызык сорау булды бу. Минем бөтен хатирәләр искә төшеп китте. Төрле. Мәхәббәт тә булды. Матур хатирәләр дигәннән бернинди вакыйгалар да теге аерып әйтмәс идем. Матур җәй булды, ләкин бик кыска, тиз генә узып китте. Күп эшләдек. Һәм иң истә калганы ул Мәскәү, Татарстанда булмаган Сабантуйлар. Мәскәү Сабантуенда булдым һәм Түбән Новгород Сабантуенда булдым. Түбән Новгородта булганда кыйып яңгыр яуды. Без барыбыз да лышмасу идек. Ләкин шуңа да карамастан җырлап, биеп, күңел ачып, рәхәтләнеп кайттык. Шулай ук штабта танышкан дуслар белән. Итагын бер соңгы сорау. Гомумән алга таба нинди планнар бар? Глобаль планнар кирәкме? Юк, Татарлар штабы белән Татар штабы белән бәйләнештә. Шулай ук бергә аралашып, көлешеп, уйнашып, бәлки туганлашып, берәр кеше белән. Монда шуның кадәр дустана атмосфера, бөтен кеше бер-берсен менә күргән саен, менә мин мәсәлән Дин Исламның әти-әнисе белән таныштым. Мин аларны инде 100 ел белгән кебек. Менә мин алар белән бүген таныштым гына. Һәм һәрбер кеше белән шулай. Алар күрәләр дә, "О, Илсияр, син дә килдеңме?" дип. Мин дә сине беренче күрәм бүген. Ләкин мин инде шат һәм син миңа туган кебек. Рәхмәт. Минем исемем Лилия. Сезнең исемегезне әйтеп китегезче. Айрат. Руфия. Менә шундый сорау бар. Сез бүген инде безнең Татарлар штабы җитәкчесе Рөстәм Файзовичның туган көне уңайыннан җыелдык мондый матур якты бинада ныкытларга. Һәм гомумән бүгенге көн генә түгел, гомумән сез күптәннән монда йөрисезме? Татарлар штабына килгәнегез ничәнче тапкыр киләсез? Ничек сезгә мондагы атмосфера, ышыймы? Нинди теләкләрегез бар Рөстәм Файзовичка карата һәм Татарлар штабына карата нинди теләкләрегез бар? Без беренче тапкыр гына монда бүген. Беренче тапкыр без бүген генә килдек әле Мәскәүгә. Безнең улыбыз, Дин Ислам улыбыз Мәскәүдә тора. Шуңа күрә анарга кунакка килдек. Сез үзегез кайдан? Самар өлкәсеннән, Камышлы районыннан, Яңа Усман авылыннан. Алайса, гомумән алайса улыгыз сөйләгәндер инде. Аның сөйләве буенча беләсездер инде мондагы гомумән нәрсәләр, нинди идеология, нинди максат белән бу Татарлар штабы яши, нәрсә, нинди юнәлештә үзенең эшчәнлеген алып бара. Һәм гомумән сезнең уй фикерләрегез нинди бу эш турында? Без бу штаб турында Дин Ислам монда йөрү белән беләбез инде бу штабны булганын. Шуңа күрә аның штабның нәрсәшләгәннәрен гелә сорашып торабыз Дин Исламнан. Руфия Инстаграмны гелдә карап тора. Шулай итеп, менә бүген беренче мәртәбә килдек. Шуңа күрә безгә бик тә нык ошый. Яңа дуслар, менә общаться итәбез, в общем.
Безгә ныгы шей. Ярар. Рәхмәтебезне белдерәс килә организаторга, хуҗасына, бу инең хуҗасына Рөстәм Фәйзовичка киләчәктә дә уңышлар. Шулай күп кенә татар гына түгел инде, монда башкортлар да бар. Мөселман халкы җыелышып, герләшеп дә яшәргә насыйп итсен Аллаһ Тәгалә. Амин, шулай булсын. Сезнең гомумән җәйгез ничек үтте? Нинди кызыклы вакыйгалар бәлки булгандыр? Нинди кызыклы истәлекләр калгандыр сездә? Менә шуларны да бераз сөйләп китегез әле. Җәй кебек үтте. Обстановка хәзер илдә шундый кыен, шуңа күрә әллә нәрсә турында уйлыйсы да килми. Ну, жизнь продолжается, как бы, да, шуңа күрә. Җәй эшләп үтә инде без авылда. Эшләп. Бик әйбәт инде эшләп яшәгәч, тырышып яшәгәч. Сезгә бик зур рәхмәт. Я первый раз здесь. Вот с Гульнарой познакомился на одном из мероприятий. У меня вообще свой YouTube-канал. Я провожу дни с бойцами по ММА сфере. Как зовут? Дамир. Мое имя Дамир, канал называется Дамир Закри. Я сюда пришел в том числе, чтобы, может быть, найти единомышленников, кто тоже интересуется спортом, потому что не раз уже здесь появлялись ребята, представляющие спортивную индустрию, и творческие люди, и вообще очень много интересных ребят. Поскольку я здесь первый раз, я, конечно, впечатлен, потому что я как обыватель, как интроверт, вначале думал, Вы не похожи на интроверта, Да? больше на экстраверта. Не, я интроверт, очень страшный интроверт. Но работа, она такая больше про... Кто вас тогда вытащил, раз вы интроверт? Гульнара, это она во всем виновата. Да. Вот, и я пришел, и я прям впечатлен. Хорошие все ребята, активные такие. Ты не будешь сидеть за столом и скучать, потому что с тобой точно поговорят, точно, если ты нормальный человек, с тобой познакомятся, расскажут о себе, и, скорее всего, ты найдешь друзей и единомышленников. Здесь самое как раз место для нетворкинга, потому что очень много людей разных профессий, разных родов деятельности, и настолько они все сплочаются друг с другом, и каждый находит для себя полезного человека. В целом, расскажите, как у вас прошло лето? Сложно, оно, наверное, у всех сложное, поэтому что надо стараться делать, это чему-то творческому себя посвящать, чтобы немножко от того, что вокруг происходит, получать удовольствие, абстрагироваться, да. Поэтому я, как вы понимаете, занимаюсь ютубом, еще музыкой. Вы творческая личность. Да, вот можно, наверное, так сказать, но любитель. Вот здесь ребята сидят, играют на гармошке, поют. Они еще петь начнут скоро. Да, еще здесь и еду пекут. Это просто, что это за место? Здесь есть все. Чудо прям, да? Чудо место в самом центре Москвы. Ну, а вообще, какие у вас планы на будущее касательно вашего YouTube-канала и вообще какого-то творческого самовыражения вашей деятельности? Так как по спортивной сфере деятельности двигаюсь, наверное, я хочу найти, если ты татарин, если тебе интересна спортивная сфера, если тебе интересен YouTube, ты хочешь в этом что-то познать, то я с удовольствием с тобой познакомлюсь. Приходи на такие прекрасные вечера, и мы найдем друг друга и будем друг другу полезными. Минем исемем Булат, мен Нижекамскийдан булам, Мәскәүдә инде 3 ел яшим. Минем җәй тиз үтте, 3 ай сизелмәде дә, шуңа күрә, нәрсә әйтергә телим, җәйне хәтерләп булмады инде. Мәскәүдә ул яңгыр булгач, шуңа күрә бик сизелмәде. Мин 2 атнага Татарстанда булдым, анда кызуны әле тыйып алдым, шуңа күрә әз генә бар. Җәй турында нәрсә Кызындымы соңрак? Кызындым, кызу булды, 40 градуска. Июльдә эләккәнем. Рустам Фаизович монда бөтенебез без җыйды. Шул форсаттан файдаланып, туган көне белән котлыйсым килә, озын гомер, сәламәтлек, һәм ул бик зур эш булдыра, бөтен безне Мәскәү татарларын җыя, монда таныштыра, бик образовываться итә, шуңа күрә бик май, яңа танышлар. Һәм синең менә җәең әйбәт узган, Татарстанда да булдың, Мәскәүдә дә уздырдың, кызынып та алдың. Алдагы планнарың нинди? Нәрсәләр уйлыйсың эшләргә? Нинди, мәсәлән, бәлки синең алга таба ниндидер
башка төрле яңа планнарың, или берәр җиргә барырга, сәяхәт итәргә, или берәр нинди яңа эшләр башкарырга, яңа проектлар, яисә башка кешеләр белән бергә ниндидер эш башкарасың килә. Нинди планнарың бар? Ну, мин андый кеше түгел, алга бик 5-6 елга планлаштырмыйм. Бүгенге көн белән яшим, и алда минем отпускта ял итү, бәлки Төркиягә барып кайту, кызынып кайту, җәйне тамамларга. Бераз өстәргә кирәк сиңа, кызынырга бераз кирәк. Шуңа күрә менә хәзерге заманда бүгенге көндә Рәсәйдә бүгенге көн белән яшәргә кирәк. Шуңа мин уйлыйм, алга планнар бар тормышка может ашырмаска шуңа. Ну, шулай да, барыбер дә ничектер хыялланырга, алга таба якты хыяллар белән карарга, наверное, кирәктер, дип уйлыйм мин. Ничек? Яхшыга Борынны төшермәскә, елмаеп яшәргә кирәк. Ярар, алайса менә татарлар штабына карата алга таба алдагы көндә нинди теләкләрең бар синең татарлар штабына, аларның җәмәгатьчелек эшчәнлеге алга таба китсен өчен һәм гомумән татар телен, татар мәдәниятен, гырыф-гадәтләрен саклар өчен, татарча телне саклап калу өчен, яшьләр арасында тарату өчен синең уйлавыңча нинди нәрсәләр эшләргә башкарга кирәк? Минемчә күбрәк русча әйткәндә реклама белән заниматься итәргә кирәк. Бөтен күп килүчеләр, татар килүчеләре штаб татарлар турында белми. Мин танышам да, әйтәм, штаб татар. Хәтта Мәскәүдә яшәүче, 10 ел яшәүче, монда туган татарлар да белми. Коренной диярлек татарлар белми штаб татар турында. Бәлки реклама күп булса, күбрәк кеше белер, килер, танышыр, күбрәк арага шер шул. Реклама иң беренчедән безнең үзебездән тора. Безгә сөйләргә кирәк. Син менә шул кешеләрне белгәч, алар белән танышка сөйләп киттеңме син татарлар штабы турында? Мин сразу сорыйм, син штаб татар турында беләсеңме? Менә алар әйтә, күбесе әйтә белмим. Шуңа мин аларга әйтәм, группа мондай бар, шунда шунда керегез, карагыз. Менә шулай беләләр кешеләр. Сынау әйтәләр. Рәхмәт, килдем, яшады. Рәхмәт, Булат, синең менә шулай тырышканыңа, татарлар штабының тагын да киңәергә теләгең булуыңа һәм гомумән үзең монда теләп, шулай итеп матур итеп килеп, аралашуыңа бик зур рәхмәт. Сиңа да уңышлар алга таба телибез. Сиңа да рәхмәт. Сау. Здравствуйте, меня зовут Камила. Да, я сегодня здесь первый раз. Давно хотела попасть. Очень прикольно, что существует такое сообщество. Очень дружеская атмосфера. Можно просто первым подходить, с кем-то знакомиться, общаться. Уже нашла там по профессии коллег. Меня добавили уже в чат. В общем, очень классно. Спасибо вообще координатору штаба и создателям, что существует такое место. А в целом у тебя есть уже какие-то представления о том, чем занимается татарский штаб московский, какую деятельность общественную ведет, какие масштабы охват? Как я сегодня услышала, благотворительностью занимается в том числе. Скорее создано для того, чтобы поддерживать в дальнейшем, сообщество татар вместе. По крайней мере, из того, что я слышала, студенты, буквально первокурсники, кто приезжает, видимо, из Татарстана и из других регионов, чтобы они держались, скажем так, вместе. Существует в том числе такое место. Я пока бывала просто до этого на более развлекательных мероприятиях, то есть мы ходили играть в пинг-понг, но буду рада узнать. Да, на самом деле московский штаб татар, он ведет обширную, очень масштабную деятельность. Но первая, самая значимая функция, конечно, это сохранение татарского языка, татарской культуры, традиций, для того, чтобы наша молодежь была в курсе, для того, чтобы передавать эти знания молодому поколению, для того, чтобы сохранялась сама преемственность традиций, чтобы разговаривали на татарском языке, чтобы сохранялась эта родная речь. Это основная функция. Но помимо благотворительности, спонсорства, у нас у штаба татар огромная деятельность также по проведению сабантуев, татарских праздников, по именно
сплочению молодежи, татар, башкир, взрослого поколения, среднего, молодого поколения вместе, для того, чтобы, встречаясь здесь, они знакомились, поддерживали общение друг с другом, для того, чтобы находили друг друга, были полезными, для того, чтобы создавали семьи, знакомились, для того, чтобы сохранялась вот эта вот наша татарская нация. И, конечно же, это самое основное. Ну, помимо этого еще очень много-много всего на себя берет наш штаб татар. И у нас еще есть ролики, штаб татарской молодежи, штаб татар, много-много роликов выпускает. Ну, а ты расскажи сама, чем занимаешься, может быть, у тебя есть какое-то хобби? Я по профессии юрист, в целом, вот, да, люблю свою профессию. В этом году поступила в магистратуру, планирую продолжать обучение, то есть это профессиональную деятельность углублена, но люблю там настольные игры играть, как раз-таки вот несколько раз это делала и с другими ребятами татарами, вот. У тебя есть желание, посещая штаб татар, также больше общаться на татарском языке? Вот я его, к сожалению, вообще не знаю, но хочу начать изучать, вот, видела, что есть курсы, наверное, стоит сначала начать с курсов, потом уже допробовать, в том числе и живое общение. Мне сказали вот сегодня, что ты сначала слушай речь, вот, ну вот стараюсь. Да, я хочу как бы изучить язык, хотя бы на таком легком разговорном, конечно, хотелось. Илнур, сәлам. Без бүген безнең татарлар штабы җитәкчесе Рөстәм Фәиз Җамалиевның туган көне уңаеннан җыелдык. Син татарлар штабын ничә елдан бирле беләсең? Монда еш киләсеңме? Синең нинди кызыклы истәлекләр татарлар штабы белән бәйләнгән? Еш кына килмим әле, хәзер бик күп эшләр бар, күп эшләп йөрим. Аны менә хатыным белән монда таныштым. 5-6 ел элек, әйе. Менә монда гел йөри идем, һәр атнамы, һәр аймы йөри идек инде, теге студентлар булганда. Менә монда шулай хатынны таптым, белмим ничек тәвин итәргә инде. Мәхәббәтеңне Мәхәббәтемне шулай, дөрес.